Өлкәннәргә карата игътибар декада кысаларында гына түгел, ел дәвамында күрсәтелергә тиеш. Моны кунаклар да ассызыклады. Конечно, мы не могли оставить без внимания вас, наших, наверное, самых активных пенсионеров. Так ведь, какое бы мероприятие не было, что бы ни проходило, Сызхаруаптат с нами вместе, вы всегда очень активно во всем принимаете участие. Мы с вами очень гордимся, мы любим сюда приходить, потому что у вас всегда как дома. Кортлар йортларындагы өлкәннәр белән очрашып, кунаклар биредә тәрбияләнүче райондашларның хәлләрен сорашып, яшәү шартлары белән кызыксынды. Көннәребез кадер-хөрмәттә уза, оралашабыз, дөнья хәлләрен сөйләшәбез, диде өлкәннәр. Мы живем здесь как в санатории. Во-первых, мы окружены любовью, самое главное, любовью, чистотой. И все время к нам приходят люди с концертами, подарки нам несут. Мы просто тут счастливы, честное слово. Сүлмәс дәрт клубы бүген шушы декадага багышланган үзебезнең чыгышларны насыйп күрсәтәбез. Бүген без өлкәннәр көненә багышлап, картлар йорты дип әйтсәк дөрес була микән инде ул. Аларга үзебезнең булган сәләтләрне, булган мөмкинлекләрне күрсәтергә тырышып китәрбез. Билгеле, биредә гомер кичерүче өлкәннәрнең күңелләре тулган чаклары еш булса да, алар ялгызлары түгелләр. Яннарында хәлләрен сорашучы, тәрбия кылучы кешеләр булу күңелләренә җылылык өсти. Шушы мөмкинлеккә генә түгел, һәр даим инде өлкәннәребезнең яшәү шарты белән кызыксынып торабыз. Аларга инде бүгенге көндә яшәү шартлары бөтен мөмкинлекләрдә тудырылган, бүлмәләре чиста, өсләре бөхтә, яшәү җирләре матур. Шушындай матур тормышта исән-имин яшәүләрен теләп калабыз. Өлкәннәр көнлеге кысаларында безнең картлар йортында бик күп бүгенге чаралар үтә. Шуның берсе бүген инде без каршылап сүзебезне аян башлаган. Ул даими һәрбер бәйрәм саен өлкәннәребезгә зур хөрмәтен белдереп, аларны яшәеше белән кызыксынып тора. Очрашу район ветераннар советы янында эшләп килүче Сүммәздәр ветераннар клубының музыкаль концерты белән дәвам итте. Өлкәннәр чыгышларны алкышларга күмде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.